Ягъни һичшиксез бу дөнья ул сынау урыны. Аллаһ Субхану ва Тааля һичшиксез безне сыныячак. Һәм Аллаһ Тааляның сынавыннан беребез дә кача алмаячакбыз. Ничек кенә теләмәсәк, ничек кенә теге кеше асылда яхшылыкны тели, тынычлыкны тели, теге гарәпчә әйткән сәкинә, ягъни тыныч ләззәт урыны, вәләкин һичшиксез Аллаһ Субхану ва Тааля безне сыныячак. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля безгә әмер итә ди, куркыгыз. Куркыгыз Аллаһ Тааля сынавыннан диде. Ягъни без куркырга тиешбез Аллаһ Тааля теге я сабыр итәбез дип. Куркырга тиешбез Аллаһ Тааля сынавында. Аллаһ Субхану ва Тааля Әнфәл сүрәсенең 25 аятында әйтә, куркыгыз Аллаһ Тааля сынавыннан. Катур ул һичшиксез бөтенесен дә кагылачак. Гөнаһлы да, гөнаһсыз кешене дә. Инде мин тек гөнаһ кылмыйм, миңа бу бәла килми дип әйтә алмыйбыз. Аллаһ Субхану ва Тааля сыныячак. Гөнаһ кылган кешене дә, гаделсезлек кылган кешене дә, гадел булган кешене дә сыныячак, һичшиксез. Һәм белегез ди, Аллаһ Субхану ва Тааля газабында бик көчле диде. Ягъни Аллаһ Субхану ва Тааля безгә әмер итә, куркыгыз ди. Без куркырга тиешбез Аллаһ Субхану ва Тааляның фитнәсеннән. Галимнәр гарәп телендә фитнә дигән, ягъни сынау мәгънәсендә килә. Аллаһ Субхану ва Тааля менә бу фитнә һәрберебезгә бирәчәк. Һәм ул фитнә булырга мөмкин дөньяви дә, ягъни авырулармы, ниндидер бер бәлаләрме. Шул ук вакытта безнең динебезгә, динебезгә кагылышлы сынау да булырга мөмкин. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля вәгъдә итә, без һичшиксез сезне сыныячакбыз, диде. Ягъни Аллаһ Субхану вәгъдә итә, һичшиксез бөтенебезне, бөтенегезне дә сыныячакбыз, диде. Бәләкәй генә бер хауф белән, курку, курку белән, диде. Ягъни галимнәр әйтәләр, Аллаһ Субхану ва Тааля әйтте, бәләкәй генә курку, диде. Ягъни ахирәт белән сынап караганда, сынаганда, инде һичшиксез бу дөньяда нинди генә авыр сынау булса да, теге ахирәт ягына караганда ул бәләкәй генә бер сынау. Бәләкәй генә сынау курку белән, ачлык белән һәм мал, кешеләр һәм игеннәр югалтуы белән сыныячакбыз, диде. Һәм сабыр итүчеләргә сөенечле хәбәр бир, диде Аллаһ Субхану ва Тааля. Ягъни һичшиксез Аллаһ Субхану ва Тааля безне сыныячак. Һәм без аннан куркырга тиешбез. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля сыгынырга тиешбез, Аллаһтан ярдәм сорарга тиешбез. Я Рабби, безне шундый хәвефләрдән, шундый фитнәләрдән сакласаң иде дип. Ягъни без сабыр итәбез түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям теге сахаба турында хәдисләр монда зикер ителгән иде. Кеше авырый иде бик каты. Сахаба пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аның хәлен белер өчен килгәндә, аның догасын ишетте. Ул дога кыла иде: "Я Рабби, миңа бу дөньядагы газабын биреп бетер, ахирәткә калдырма" дип. Ягъни сынау монда сынат, ахирәткә калдырма дип. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ачуы чыгып, ягъни нитеп әйтте, син моны сабыр итә алмаячаксың, алай кылма. Әйт, Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана. Дөньяда да яхшылыкны бир дип, ахирәттә дә яхшылыкны бир дип. Ягъни бәла сорама, сынау сорама, фитнә сорама дип. Һәм безгә сөннәт булып калды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безне өйрәтте, Аллаһ субхана ва тааля дога кылганда сорарга, я Рабби, безне фитнәләрдән сакласаң иде, сынаулардан сакласаң иде дип. Мәшһүр бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең дога кылуы зикер ителә. Аллаһумма инни аузу бика мин азаби җәһәннәм ва мин азаби кабр. Я Рабби, мин сиңа сыгынам җәһәннәм газабыннан һәм кабер газабыннан диде. Ва мин фитнәти махья ва мамат. Яшәүнең фитнәсеннән һәм үлем фитнәсеннән диде. Ва мин фитнәти масихи дәҗҗал. Дәҗҗалның фитнәсеннән, сынавыннан сыгынам диде. Һәм әҗәтнең гөнаһыннан сакланам диде. Һәм сәхабәләр сорады, я Расулулла, әҗәтнең нинди теге начар ягы бар дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кеше бер әҗәт алыр да кайтара алмас. Аллаһ субхана берәр бәла биреп, ул кайтара алмас. И һәм ул гөнаһка китерә диде. Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям пәйгамбәр булып сорый иде, сыгына иде һәм безгә дә бу сөннәт булып тора. Безнең өчен бу мисал булып тора, без Аллаһтан сыгынырга тиешбез, сорарга тиешбез, Я Рабби, безне шундый фитнәләрдән сакласаң иде дип. Мәшһүр Ибн Сирин турында галим, тәкъва кеше. Вәләкин кешедән дистәләгән мең динар әҗәт алып, Теге сату алуга дип, шунда майда тычкан күреп, бөтен маен түгеп бетерә. Хәсрәт, акча таба алмый һәм шул әҗәт сәбәпле төрмәгә утырталар. Сынау, Аллаһ Тәгаләнең бер сынавы. Шуның өчен без дога кылганда Аллаһ Субхану ва Тәгалә сорарга тиешбез. Я Рабби, безне сакласаң иде. Фетнәләрдән сакласаң иде. Һәм галимнәр әйтә, менә шул фетнә сынау ике төрле була. Беренче дөньяви, дөнья белән кагылышлы, икенче ахирәт, дини. Ягъни дөньяви Аллаһ Субхану тәгалә бу дөньяда кешеләрне сыный. Кан түгелеш беләнме, яки теге су бату белән, шул ук Курганда яну белән авыллар янып бетә. Аллаһ Субхану ва тәгалә сыный безне мондый сынау белән. Кеше үләме, байлык югаламы? Ягъни дөньяви мәсьәләсендә Аллаһ Субхану тәгалә безне сыный да, шул сынау сәбәпле Аллаһ Субхану тәгалә безнең гөнаһларыбызны гафу әйли. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән хәдисләрдә гаҗәеп мусульманның хәле диде. Яхшылык килә икән, ул шөкрана кыла ди, һәм ул аның өчен хәерле ди. Аллаһ Субхану тәгалә сынавы килә, бер авырлык килә, бәла килә, ул сабыр итә ди, һәм ул аның өчен хәерле диде. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә Шура сүрәсендә әйтә, һәр кешенең кешегә калган һәр бәла аның кул сәбәпле диде. Ягъни безгә килгән бәланең күп вакытта сәбәпче без үзебез, безнең гөнаһларыбыз. Вәләкин Аллаһ Субхану тәгалә күп әйберсен Аллаһ Субхану тәгалә гафу әйли диде. Күп вакыт, күп әйберне. Хәтта бу шул сынау аша да Аллаһ Субхану ва тәгалә безнең гөнаһларыбызны гафу әйли. Һәм ике ягына ике, дөньяви һәм ахирәт. Икенчесе дини сынау. Ягъни ул күбрәк мусульманнарга кагылышлы. Аллаһ Субхану тәгалә безнең динебезне сыный. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм итә иде, куркыта иде. Безне андый фитнәләрдән. Дога кылыгыз, сыгыныгыз, Аллаһ Субхану ва Тааладан ярдәм сорагыз. Я мукаллибал кулуб, сабит кулубана аля диник дип без дога кылабыз. Я Рабби, калебне үзгәртүче зат, безне динебездә кальбебезне сакла дип. Ныгыт дип. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хатынын сорагач, я Расулуллаһ, син бу доганы гел укыйсың, нигә дигәч, ул аңа аңлатып китте. Әйтте, кешенең кальбе Аллаһтан ике бармагы арасында. Аллаһ субхана тәгалә борып куярга мөмкин. Бүген син ышанасың, син мәчеткә йөрисең, иртәгә син динеңне калдырырга мөмкин. Менә шул фитнәләрдән без Аллаһ Тәгалә сыгынырга тиешбез. Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә, Алиф ләм мим. Кеше уйлыймы? Ягъни мин ышандым дип кенә Аллаһ Субхану тәгалә аны сынамыйча калдыруын. Юк, һичшиксез сезгә хәтле булган кавымнарны без сынадык. Һәм аны белән ачыкладык, кем хаклыкны сөйләде һәм кем алдады. Ягъни һичшиксез Аллаһ Субхану ва Тәгалә безнең динебезне сыныячак. Һәм Яңадан без кабатлап Аллаһ Субхану ва Тәгаләдән сорарга тиешбез, Я Рабби, безне андый фетнәләрдән, андый бәлаләрдән сакласаң иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әмер итте. Ашыгыгыз. Ашыгыгыз яхшы гамәлләр кылырга диде. Чөнки һичшиксез вакыт киләчәк диде. Фетнә вакыты киләчәк диде. Һәм төнге караңгы төн кебек фетнәле вакыт киләчәк диде. Һәм иртә белән ышанган кеше кич белән диннән чыгып китер, диде. Кичкә хәтле кич белән мусульман булган кеше иртә белән диннән чыгып китер, диде. Һәм алар үзенең динен сатырлар дөньяви теге дөнья бәясенә. Без моны күрмибезме? Күреп торабыз, ул вакыт килеп җитте. Мәдрәсәдә укыган егетләребез, кызларыбыз диннән чыгып китәләр. Намаз укыган кеше, яулыкны ябып йөргән кызларыбыз яулыкны итеп салалар. Ягъни фитнә вакыты килде. Һәм бу дини фитнә. Нинди фиркалар, нинди ниләр. Теге кеше хәтта теге психология бирелеп тә, хәзер сәхабәләр дөрес булмадылар, сәхабәләр хатада иделәр дип әйтүчеләр. Ягъни бу бөтенесе безнең динебезгә тәэсир итә. Ягъни кичә намаз укыган кеше, хәдисләрен укыган кеше бүгенге көндә сәхабәләрнең дә хаталары булды дип әйтүчеләрне үзебез ишетеп торабыз. Ягъни бу фитнә. Беребез дә моннан итми, теге сакланмаган. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә иде, сыгыныгыз, Аллаһтан ярдәм сорагыз, я Рабби, безне андый фитнәләрдән сакласаң иде дип. Килә сәхабәләрдән теге көймәдә диңгез уртасына калган кеше шикелле догада булыгыз дип, дога кылыгыз, Аллаһтан сорагыз дип. Ягъни без ни өчендер үзебез өчен тыныч. Ягъни мин мәчеттә йөрим, инде мин мусульман. Беребез дә әле теге ни түгел. Ышанычлы мин шундый хәлдә үләм дип беребезгә дә хәбәр бирелмәде. Шуның өчен без куркырга тиешбез. Һәм Аллаһ Субхану тәгалә безне фитнә белән, ягъни бер сынау белән сыный икән, инде матур итеп, бу сынау дип кабул итеп, сабыр итергә тиешбез. Һәм игътибар итсә, дөньяви сынауларында күп зикер ителгән һәм иң теге машһур булган, ул да булса фәкыйрьлек һәм байлык. Ягъни Аллаһ Субхану тәгалә һичшиксез беребезне фәкыйрьлек белән һәм беребезне байлык белән сыный. Галимнәр, сәхабәләр әйтәләр иде, сиңа байлык килде икән, бу сынау. Теге мин мусульман булдым, мин Аллаһ Тәгаләне таныдым, намазым укыйм, шуңа мин баедым дип әйтү дөрес түгел. Байлык та сынау. Сәхабәләр әйтәләр иде, фәкыйрьлек белән Аллаһ Субхану тәгалә безне сынады, күбебез бу сынауны уза алдык. Байлык белән сынаучыларны узучылар бик әз, диде. Сәхабәләр сәдака бирәләр иде, ярдәм итәләр иде һәм әйтәләр иде, мин беләм, ди, бу Аллаһ Субхану тәгалә миңа биргән байлык, бу Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Һәм мин ничек җавап бирәмен? Аллаһ Тәгалә шөкрана кылып, бу булган малдан сәдака биреп кешеләргә ярдәм итәмме, яки теге саран кеше кебек җыеп кына утыраммы дип. Сынау. Күп вакытта Аллаһ Субхану ва Тааля бай кешенең малын да ала, һәм бу да сынау. Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә, без һичшиксез сыныячакбыз. Әйтеп киткән аятны. Бәләкәй генә бер курку белән, ачлык белән һәм бала яки кеше мал югалту белән. Ягъни Аллаһ Субхану кешедән малны алырга мөмкин һәм бу сынау. Һәм Аллаһ Субхану дәвам итә. Һәм шатландыр сабыр итүчеләрне. Кемгә бәла килеп, алар әйтәләр, инна лиллахи ва инна иләйхи раҗиун. Без бөтенебез дә Аллаһ Тәгаләдән һәм Аллаһ Тәгаләгә кайтачакбыз. Аллаһ Тәгалә алды икән малны, шул ук авыл янып бетте икән, Аллаһ кулында. Аллаһ бирде, Аллаһ алды. Кеше үлеп китте икән, Аллаһ бирде, Аллаһ алды. Без матур итеп моны кабул итергә тиешбез. Мәшһүр риваять Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сәхабәләрендә. Бер сәхабә бик баласын ярата иде, авыру иде. Кая сәфәргә чыгып киткәндә баласы үлеп китә. Һәм анасы, хатыны бу баласының иренә ничек матур итеп моны итә, ирештерә. Әйтә, сиңа берәр кеше әҗәт биреп, берәр малны, үз вакыты бер җиткәч, ул малны яңадан кире алырга теләсә, син нәрсә эшләр идең дигәч, ул әйтә, бу малның әхеле, тели икән бирә, тели икән ала, диде. Аллаһ субхана ва тәгалә сиңа биргән баласын алды, диде. Аллаһ Тәгалә кулында, Аллаһ Тәгалә бирде икән, Аллаһ Тәгалә үз вакытында алды. Матур итеп итте. Һәм теге депрессия вакытында күпме кеше акча Америкада акча югалткан кешеләр, теге бер көн эчендә акчасыз калган кешеләр үз-үзенә кул салганнары мәшһүр. Безнең арабызда күпме кеше теге акча югалта, нәрсә эшлим дип, үз-үзенә кул сала. Бу бит Аллаһ Тәгаләнең бер сынавы, бер фетнәсе. Һәм без аны матур итеп кабул итергә тиешбез. Һәм шул ук вакытта Аллаһтан сорарга тиешбез, Я Рабби, безне андый фетнәдән сакласаң иде. Авыру фетнәсе. Авыру сынавы. Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәрберебез мәшһүр мусульман арасында да мәшһүр булган еш таралган авырулар. Шул ук теге онкология авыру. Авылда урам урам һәр икенче, өченче йортта кеше авырый. Һәм хәтта шул бу бит Аллаһ Тәгалә сынавы. Шул вакытта да кеше бу безгә ни өчен дип теге ризасызлык белдерә башлыйбыз. Мин нәрсә эшләдем инде миңа мондый авыру бирүен дип без тел тидерәбез Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә. Инде бу гөнаһ. Аллаһ Субхану ва Тәгалә безне сыный яшәк. Бу сынау урыны. Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә хәтле кавемләрне, кешеләрне сынады авыру белән. Бездән соң да сынаячак. Һәм без ничек моны кабул итәбез? Матур итеп, Аллаһ Тәгалә синең кулыңда. Син нәрсә телисең, шуны эшлисең дип, матур итеп сабыр итәбез икән, һичшиксез моның өчен Аллаһ Субхану безнең гөнаһларыбызны гафу әйли. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям авыру кеше янына килгәндә әйтә иде, "Ла бәс тухур иншалла". Чистарырсың, ни юк дип. Ягъни Аллаһ Субхану ва Тәгалә безнең гөнаһларыбызны гафу әйли, шундый сынаулар аша. Без матур итеп моны кабул итәргә тиешбез. Безгә хәтле Аюб алейхиссалам пәйгамбәр булды. Алай да Аллаһ Субхану ва нинди каты авыру белән аны сынады. Һәм ул гүзәл сабырлык күрсәтте. Һәм шуның өчен Аллаһ Субхану ва Тәгалә аңар саулык, сәламәтлек дә бирде, байлыгын да кайтарды. Һәм әйтте, бу калган Аллаһта ышанган кешеләргә бер мисал булып тора, бер үрнәк булып тора дип зикер итте. Бала фитнәсе. Аллаһ Субхана кемнедер балалар аша сыный. Ул да мөмкинче. Теге күрәсең, динди гаилә, әтисе намазда, әнисе намазда, малае, кызы намаз укымый. Яки диннән ерак. Бу да Аллаһтан сынавы. Чөнки Аллаһ Субхана тәгалә моны хәтта пәйгамбәрләрен дә сыный иде. Нух алейхиссәламның малае кәфер булды. Аллаһта ышанмады. Һәм бу шулай ук Аллаһтан бер сынавы. Аллаһ Тәгалә алдында сынарга мөмкин. Аллаһтан сорарга тиеш, я Рабби, безне сынамасаң иде, андый авыру сынау белән. Чөнки үз балаңның теге диндә булмавы бик, бик авыр бер сынау. Шул ук ирен хатын белән, хатынны ире белән сыный ала. Ире мусульман, хатыны диндә түгел. Яки киресенчә, хатыны мусульман, ире диннән ерак. Һәм шулай ук Аллаһ Субхану тәгалә хәтта пәйгамбәрләрне, пәйгамбәрләрне дә андый әйбер белән сынады. Аллаһ Субхану ва тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Аллаһ Субхану ва тәгалә сезгә мисал итеп китерде ике кәфер, Аллаһта ышанмаган ике хатын турында ди. Нух алейхиссалам һәм Лут алейхиссаламның хатыннары. Нух алейхиссалам пәйгамбәр 950 ел дәгъват кылды. Лут алейхиссалам пәйгамбәр иде. Икесенең дә хатыннары Аллаһта ышанмадылар. Һәм икесе дә Аллаһ Субхану дәвам итә. Икесе дә безнең колларыбыздан, салих колларыбызның хатыннары иде ди. Вәләкин алар үзләренең ирләренә хыянәт кылдылар һәм алар, ягъни ирләр, Аллаһ Тәгаләдән коткара алмадылар. Алар җәһәннәм әһелләре белән бергә җәһәннәмгә керделәр, диде. Ягъни Аллаһ Субхана ва Тәгалә безне сынарга мөмкин. Хәтта кеше үзе әйбәт, салих, дини, вәләкин Аллаһ Субхана ва Тәгалә аңар сынау бирә, хатын яки ир аша. Һәм шулай ук бу кредә булган җәмәгать, ул да безнең өчен бер сынау. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям мисал иде. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллямны яраталар иде. Гадел, салих дип, әмин дип йөртәләр иде Мәккәдә. Вәләкин мин мусульман, мин пәйгамбәр дип әйткәннән соң нәрсә? Сахир, кахин, ягъни сихерче ул, күрәзәче ул, җүләр, шагыйрь дип әйтә башладылар. Без намаз укыйбыз, кемгәдер бу ошамый. Азан әйтәләр, кемгәдер бу ошамый. Теге Мәскәүдә гаид намазын укыйлар, кемгәдер бу ошамый. Бу да сынау. Безгә карата кеше начарлык кыла икән, Аллаһ Тәгалә бу сынавы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кыямәт көнне алдында динне саклап калу янып торган күмерне кулда тоткан шикелле авыр булыр диде. Шуның өчен Аллаһ Субхана Тәгалә безне мондый әйберләр белән сыный икән, матур, гүзәл сабырлык күрсәтеп, бу Аллаһ Тәгаләнең сынавы дип кабул итеп, матур итеп кичерәбез икән, Аллаһ Тәгалә сабырлык күрсәтеп, инде һичшиксез Аллаһ Субхана ва Тәгалә безне андый әйберләрдән безнең гөнаһларыбызны гафу әйләячәк. Вәләкин бездә мөмкинчелек, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәнчә, без дога кылырга тиешбез. Я Рабби, безне дөньяви үлем фетнәләрдән сакласаң иде дип, үзебезнең догаларыбыздан сакларга тиешбез. Я Рабби, балалар фетнәсеннән, ирләребез, хатыннарыбыз фетнәсеннән, бу дөнья фетнәсеннән сакласа иде, сакласаң иде дип, инде һичшиксез догалардан булырга тиеш. Ва кулу каула хада, ва астагфируллаһ ва атубу иләйһ.